мәдәни чараларда катнашучылар санын 3 тапкырга арттыру. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Безнең Кәрим замандаш артистлар аны шулай дип йөртә торган булган. Бүген татар театры дөньясы танылган драматург, язучы һәм актер Кәрим Тинчуринны искала. Нәкъ менә бүген аның тууына 133 ел. Туган көнендә әдипнең тормышын һәм иҗатын Рания Абдрахманова барлады. Кәрим Тинчурин тумышы белән Пенза өлкәсеннән крестьян гаиләсендә туган малай 13 яшендә бәхет эзләп Казанга килә. Беренче пьесасында 1906 елда шушында яза. Нәкъ менә шушы дата татар театрының туган елы дип санала. Берничә елдан Кәрим Тинчурин инде Сәйяр труппасының танылган актеры, драматург. Гражданнар сугышы вакытында ул Кызыл армия сәяси идарәсе каршындагы театр труппасы җитәкчесе. 20нче еллар башында үзе милли театрларга нигез сала. Иң популяр әсәрләре шушы елларда языла. Сүнгән йолдызлар мәңге сүнмәячәк ул йолдызлар. Менә мин яшь актриса буларак театрга килгәндә үк менә шушы рольне миңа ышанып тапшырулары минем өчен ул әлбәттә зур бәхет. Һәр татар актрисасы ул рольне уйнарга хыяллана. 1933 елда Кәрим Тинчурин татар дәүләт драма һәм комедия театрына нигез сала. Ул бүген дә аның исемен йөртә. Бер нинди белән генә дә күрсәтә торган түгел. Андый шәхес, конечно, мин горурланам. Безнең татар ансыз татар театры юк. 50 яшын тутырып 2 көн узуга ТССРның Эчке эшләр халык комиссариаты Кәрим Тинчуринны милләтче оешма әгъзасы булуда гаепләп кулга ала. Аны аталар. Танылган драматург башка репрессия корбаннары белән бергә менә шушы туганнар каберендә җирләнгән. Дистейлар узгач кына аның гаепле булмавы ачыклана. Кабере табылганнан бирле Тинчурин театры артистлары туган көнендә бөек драматургны искә алырга бирегә ел сайын килә. Хәзерге вакытка хәтле Кәрим Тинчуринның әсәрләре бүтән татар театрларында куелып бара. Әле татар театрларына түгел, ул казак театрларында куела. Һәм башка регионнарда да дип әйтим. Хәзер театр әгъзалары яңа фикер белән яна. Кәрим Тинчуринның куелмыйча калган бер әсәрен үз исемен йөрткән театрда сәхнәләштерергә җыйналар. Нинди әсәр, кайчан куелачак, әлегә сер итеп саклый театр әһелләре. Рания Абдрахманова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Кәрим Тинчурин туган көненә багышланган чаралар кич белән дә дәвам итте. Аның исемен йөрткән театр оркестры һәм артистлары катнашында концерт гөрләде. Сәхнәдә легендар драматургның Сүнгән йолдызлар әсәрен дә куйдылар. Бүген кич танылган драматург исеменә багышланган концерт белән башланып китте. Ул театр артистлары һәм оркестр катнашында үтә. Монда Кәрим Тинчурин сәхнә әсәрләрендә булган җырлар, көйләр яңгырый. Пандемия кагыйдәләре йомшаруга Кәрим Тинчурин исемендәге театр беренчеләрдән булып тамашачыларга үз ишекләрен ача. Инде август башында алар беренче уран спектакльләрен күрсәтәләр. Ләкин югалтулар юк түгел. Зал яртылаш кына туры. Гастрольләр кичектерелгән. Бу әлбәттә театрның икътисади ягына йогынты ясый. Һәрбер алымыбыз белән, һәрбер эшебез белән без бу авыруларның безгә аяк чалырга мөмкинлек бирмәскә тырышабыз. Тамашачы исә яраткан спектакльләргә йөрү мөмкинлеген кулдан ычкындырмый. Бик теләп йөрибез, чакырган саен киләбез. Сәхнәдә Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызлар трагедиясе танылган драматург истәлегенә куела. Йолдызлар бары тик әлеге әсәрдә генә сүнсен. Театр йолдызы сүнмәсен иде. Динә Исамдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.